Гыйракның Анбар вилаятында Әл-Каидаға бәйле исянчылар белән Гыйрак иминлек көчләре арасында каты бәрелешләр бара. Бәрелешләр үзәге вилаят башкаласы Рамадиның көньяк өлешендә. Андагы исянчылар университет укытучыларын һәм студентларны тотык итеп алды. Атна ахырында Гарма һәм Сихир шәһәрләрендә дә бәрелешләр булды. Анбар вилаятында гыйнвар айында бәрелешләр башланганнан бирле йөзләрчә кеше һәлак булды, дистәләрчә мең кеше башка урыннарга качып китте. Пакистанның иң күп очышларны хезмәтләндерүче Карачи һаваланына һөҗүм нәтиҗәсендә кимендә 28 кеше һәлак булды, 26 кеше яраланды. Дүшәмбегә каршы төндә Карачи халыкара һаваланы хезмәткәрләренә һәм андагы юлчыларга Пакистан Талибан сугышчылары һөҗүм итте. Иминлек көчләре белән атышта һөҗүм итүчеләрнең барысы да һәлак булды. Талибан вәкиле Азатлыкка бу һөҗүмнең былтыр пилотсыз очкыч һөҗүмендә әлеге сугышчан төркем җитәкчесе Хакимулла Масудның үтерелүе өчен үч алып булганлыгын белдерде. Мәскәү мәхкәмәсе 2006 елда Анна Политковскаяны үтерүдә гаепләнгән 2 кешене гомерлек, 3 кешене 12 елдан алып 20 елга кадәр төрмә җәзасына хөкем итте. Политковскаяның улы һәм адвокаты бу үтерүчеләрне яллаган кешеләрнең дә җавапка тартылуын тели. Политковская Мәскәү сәясәтен һәм Чечняда кеше хукуклары бозуны тәнкыйтьләүче журналист иде. Потому как мы полагаем, что именно в этом суде Мисыр башкаласы Кахирәдә яңа президент Абдел Фаттах ас-Сиси тарафдарлары аның инаугурациясен бәйрәм итте. Сиси 26-28 майда узган сайлауда дәүләт тарафыннан хупланган көндәше сулчы Хамдин Сабанины җиңде. Узган җәйдә Сиси демократик рәвештә сайланган президент Мөхәммәд Мурсины хакимияттән бәреп төшерү эшен җитәкләгән иде. Мурси хәзер төрмәдә утыра. Кыргызстан башкаласы Бишкектә милиция президент идарәсе бинасы каршына протест белдерергә җыелган берничә кешене куып таратты. Ул кешеләр Кыргыз дәүләт газ ширкәтен Русиянең Газпром ширкәтенә сатуга һәм илнең көньягындагы газ кытлыгына протест белдерергә җыелган иде. Протест белдерүчеләр бүләк итеп төрелгән сарык тизәкләрен Кыргыз газ ширкәте башлыгына һәм башка сәясәтчеләргә бирергә маташты. Казакстанда Тәңре рухы исемле музыка фестивалендә 13 музыкаль төркем катнашты. Бу төркемнәр көнбатыш музыка коралларында традицион казак музыкасын уйнады. Бәйрәм яшьләр арасында казак милли музыкасын популярлаштыру максатында оештырылды.